ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы, иксез-чиксез санап бетереп булмый торган ризыкларны, байлыкларны биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә Кыямәт көнендә һәр мөэмин мөселман белән ялгыз сөйләшермен дип вәгъдә кыла. Берәр укытучы каршына, директор каршына, начальник каршына килеп басмыйбыз. Аллаһы Тәгалә каршында һәр кеше аерым җавап бирәчәк. Бу вәгъдә ителгән. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә куллухум атиһи яумәл кыямәти фәрдә. Кыямәт көнендә, ди, аларның барысы да, ди, Аллаһ каршысына килерләр ялгыз хәлдә. Күз алдына китерик. Яныбызда таянырлык бер кеше дә юк. Адвокатыбыз да юк. Түләп котылып та булмый. Дөньядагы шикелле түгел, ахирәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршына басып, хәлләребезне сөйли, сөйли торган көнебез бар. Ва куллухум атихи яумәл кыямәти фәрдә, кыямәт көнендә һәрбер кеше Аллаһ Тәгалә каршысына ялгыз киләчәк, ди. Һәм сөйләшәчәкбез. Аллаһ Тәгалә кабердәге бөтен кешеләрне каберләреннән кубарылып, кубарып чыгара. Ва хашарнахум хашр кылырбыз, җыярбыз аларның бөтенесен. Фәләм нугадир минһум әхәдә. Беркем дә җир астыннан кайда үлгән, шуннан чыкмыйча калмас. Берсе дә качып котыла алмас, ди. Берсе дә калмас безнең каршыбызга килеп басудан. Әле бит, җәмәгать, кешеләр каберләреннән генә түгел, кабердә булмаган кешеләр дә бар. Янып үлгән кешеләр бар. Суга батып үлү аркасында һәм аны балыклар ашап бетерү аркасында. Сугыш вакытларында өстенә бомба төшеп шартлаган, эзе дә калмаган кешеләр бар. Ерткыч хайваннар өзгәләп ашап бетергән кешеләр бар. Кайда аларның каберләре? Аларның каберләре юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Ясин сүрәсендә әйтә: "Ва нуфиха фис-сури фәиза минәл әҗдаси иля раббихим янсилун." Сур быргысына өрелгәннән соң Бөтен кешеләр, ди, тереләчәкләр, бөтен җан ияләре, бөтенесе тереләчәкләр, фәизә һум, һәм кинәт кенә алар, ди, шундый тиз булыр, минәл әҗдәси, Аллаһ Тәгалә минәл кубури дими, каберләрдән дими, минәл әҗдәси, кайда үлеп, кайда югалганнар, кайда утыртылганнар, Кая әлегә хәтле булганнар, менә шушы урыннан алар терелеп чыгачаклар, ди. Минәл әҗдәси илә раббиһим янсилун. Ашыгып, ашыгып килерләр, ди, Раббылары янына. Ничек Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә җыя кешеләрне, бер нәрсәсе калмаган булса да. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, кешенең бер күзәнәге үлмәве хакында. Гаҗибу зәнәб. Менә шушы ике тапкыр сур быргысына өрү арасында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм 40 диде. Әбү Һурайра шушы хәдисне сөйләгән вакытта анардан сорыйлар, 40 көнме? Җавап бирмәдем, ди. 40 елмы? Дип сорадым, сорадылар. Мин җавап бирмәдем, ди. Ләкин галимнәр әйтәләр 40 ел дип. 40 ел үтә беренче тапкыр сур быргысына өреп, бөтен җан иясе үлгәннән соң, икенче тапкыр сур быргысына өргәнчегә хәтле 40 ел. Аллаһ Тәгалә яңгырларны яудыра. Кешеләрнең койрык сөягендә калган күзәнәкләреннән бөтен кешеләр үсә башлаячаклар, җәмәгать. Хәтта янып көлгә әйләнгән кешеләрне дә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бер хәдисне әйтә. Аңа хәтле бик ерак заманнарда бер кеше яшәгән. Бер вакытта да хәерле гамәл кылмаган. Һәм бер заманны Үләр алдыннан балаларын чакырып, Мин сезнең өчен нинди әти булдым? Яхшы әти булдым, диләр. Нинди әти булдым мин сезгә? Мин сез, син безгә яхшы әти булдың, диләр. Мин бер вакытта да яхшылык эшләмәдем бит, ди. Балаларым, ди, минем васыятемне үтәгез дип, Аллаһ исеме белән ант иттерә. Ләкин бу җәмәгать гыйлеме җитми бу кешенең. Мине үлгәннән соң яндырыгыз да, көлемне көл хәленә җиткәнчегә хәтле, тузан кебек булганчыга хәтле уыгыз. Икегә бүлегез дә, бер өлешен диңгезгә, икенче өлешен бик каты давыллы көнне сахрага таратыгыз, ди. Бер нәрсә дә калмый. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шушы бәндәне, бәндәне кыямәт көнендә җыештырып, диңгезгә әйтеп, җиргә әйтеп, җыештырыгыз, дип әйтә. Күз ачып йомган арада. Шушы кешене җыештырып, үзенең башына бастырганнан соң, Аллаһ Тәгалә сорый, Әй бәндәм, ни өчен шушылай эшләдең? Бу бит бик зур гөнаһ. Ник шулай үзеңне яндырырга куштың? Ник көлеңне таратырга куштың? Әй Раббым, синнән курку аркасында шулай эшләргә куштым. Курыктым синнән, Раббым. Аллаһ Тәгаләнең көче җитә, җитмәс дип уйлаган, яндырганнан соң, эзе дә калмаганнан соң, Аллаһ Тәгаләнең көче җитмәс җыярга дип уйлаган. Аллаһ Тәгалә каршында шулай җавап биргәннән соң, Мин хашиятикә я Рабби, я Раббым. Бу хадис җәмәгать Бухари хадисләрендә килә. Сахих. Куркудан эшләдем дигәч, Аллаһ Тәгалә куркудан эшләвең өчен, миннән курыкканың өчен мин сине гафу итәм дип әйтә. Димәк, җаһиллек белән, белмәү аркасында эшләгәннәрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә гафу кыла. Бу Аллаһ Тәгаләнең олы бер рәхмәте. Беркем дә ләкин Аллаһ Тәгаләдән качып котыла алмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Мә минкум мин әхәдин, сезнең арагыздан берәү дә калмас, иллә сәюкәллимүһү раббуһу, аның белән Раббысы Аллаһ сөйләшер, ди. Кәферләр белән, монафикълар белән сөйләшми. Ләкин иман әһелләренең бөтенесе белән дә Аллаһ Тәгалә сөйләшә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Бөтенесен тәфсилләп аңлаткан. Ләйсә бәйнәһү вә бәйнәһү тәрҗүман. Ике арада тәрҗемәче яки арадашчы булмас. Дөньяда вакытта Аллаһ Тәгалә белән пәйгамбәрләр арасында арадашчы булган Җәбраил алейһиссәлам. Монда бернинди арадашчы да юк. Дус та юк, иптәш тә юк, Аллаһы Тәгалә үзе сөйләшә. Бернинди арадашчысыз. Сәюкәллимүһү. Һәм Аллаһ Тәгалә сорый, Фәлән көнне, фәлән вакытны, мәсәлән, кич белән, нәрсә эшләдең? Син шушыны эшләдеңме? Таныйсыңмы шушы гөнаһны, ди. Беркем дә ишетми, җәмәгать, сөйләшкәннәрне. Моңа игътибар итәргә кирәк. Аллаһының рәхмәте шундый киң, кеше белән сөйләшкән вакытта башка кешеләргә ишеттерми. Икенче хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Яднул муъмину ган раббихи Хәтта ядаа раббәһу кәнәфәһу. Шуның кадәр якын килер, ди бәндә Аллаһ Тәгаләгә, хәтта Аллаһ Тәгалә аның янына үзенең пәрдәсен куяр, ди. Пәрдә куяр да, башка кешеләрдән каплар һәм икәү сөйләшерләр. Шушы көндә шуны, шушы эшне эшләдеңме, бәндәм? Теге бәндә коелып, кайгыга чумып, эшем харап, дип әйтеп, әй Раббым, таныйм, ди. Бөгелә бара. Шундый тирән кайгыда, эшем харап, һәлак булдым, ди, уйлый. Ә фәлән вакытны фәлән кеше белән, фәлән вакытны, шул көнне, шул кичне шулай эшләгәнеңне хәтерлисеңме, дип сорый Аллаһ Тәгалә. Таныйсыңмы, ди, таныйм, Раббым, ди. Һәм тагын һәлак булдым, дип уйлый шушы бәндә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Аллаһ Тәгалә әйтә шул вакытны, Мин синең шушы гөнаһларыңны, ди, дөньяда вакытта кешеләрдән яшергән идем, бүген мин сиңа аны гафу итәм, дип әйтә. Әле Аллаһ Тәгалә аның кечкенә гөнаһларын күрсәтә. Шушы шатлыктан әле бая гына зур гөнаһларымны искә төшереп әйтмәсә генә ярар иде, дип әйтеп уйлаган бәндә инде зур гөнаһларын да әйтә башлый. Әй Раббым, мин фәлән гөнаһны да эшләгән идем. Шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм азау тешләре күренерлек иттереп көлә, ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә исе китеп. Мин бәндәм, шушы гөнаһларыңны кешеләрдән яшергән идем дөньяда вакытта, син үзең дә аны күрсәтмәдең кешеләргә. Мин синең гөнаһларыңны бүген гафу итәм, ди. Карагыз, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Һәлак булдым дип уйлый шушы бәндә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәвам итеп әйтә, "Ләйсә бәйнәһу ва бәйнәһу тәрҗуман, фаянзуру әш әм әймәнә минһу" уң ягына карый адәм баласы. Аллаһ Тәгалә янына килә, каршысына уң ягына карый кылган гамәлләре. Фәлә яра илля ма каддам. Дөньяда тәкъдим иткән, дөньяда алдан әзерләгән гамәлләрен генә күрә уң якта. Фәянзуру әшәмә минһу, сул ягына карый, фәлә яра илля мә каддәм, үзенең кылган гамәлләрен генә күрә, бетте. Фәянзуру тилкаә вәҗһиһи фәлә яра илля җәһәннәм, илля нар. Каршысына карый, җәһәннәмне күрә. Артка юл юк. Каршыда Аллаһ Тәгалә. Һәм каршысында күрә җәһәннәмне. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Ва ин минкум илля варидуха". Сезнең арагыздан берәү дә җәһәннәмгә кермичә калмас. Җәһәннәм өстеннән, җәһәннәм аркылы үтмичә калмас. Ягъни, кайсыберләре бик тиз узар, кайсыберләре бик акрын узар. Сират күпереннән. Шушы вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә: Каршыгызда җәһәннәмнән башка бер нәрсәне дә күрмәссез. Фәттәкун нар вәләү бишикки тәмратин. Җәһәннәм газабыннан саклана күрегез, ди. Һич югы хөрмәнең яртысын биреп булса да. Бүтән бер нәрсәгез дә юк икән, хөрмәгезнең яртысын бүлеп бирегез. Ягъни хөрмәне алыгыз да яртыга бүлеп бирегез дигән сүз генә түгел, җәмәгать. Булмаса, бүтән нәрсә булмаса. Һич югы ди. Бирергә тырышыгыз күбрәк. Аллаһының ризалыгы өчен, һич югы шушы хөрмәнең яртысын гына биреп булса да котылыгыз җәһәннәмнән, саклагыз үзегезне, ди. Фәмән ләм яҗид, әгәр берәү таба алмаса, кайбер кеше шундый дәрәҗәдә фәкыйрь булырга мөмкин, фәбикәлимәтин таййибә, яхшы сүз әйтегез инде, ди. Яхшы сүзләр әйтегез. Яхшы сүз нәрсә ул? Ул Коръән уку да, зикер әйтү дә, тәхмид, әлхәмдүлилләһ, субһаналлаһ, Аллаһу әкбәр. Алар бөтенесе дә яхшы сүзләр. Кешеләрнең күңелләрен күтәрә торган сүзләрне әйтү. Кешеләрнең күңелләрен берәрсе сорап килде дә, аның йөзенә каты бәрелмисең. Анарга матур иттереп җавап кайтарасың. Менә фәлән кешегә барып кара әле, анда булырга мөмкин. Булса бирер идем, юк бит дип әйтергә, ягъни үзеңдә булмаса. Ягъни яхшы сүз әйт, күңелен күтәрә торган сүз әйт. Фәби кәлимәтин таййибә, яхшы сүз, бөтенесе дә җәмәгать кыямәт көнендә коткара торган әйберләр. Гайшә радыяллаһу анһа риваять кыла. Бер мескен хатын керде, ди. Кулына ике кызын күтәргән. Ике кыз. Гайшә анабыздан сорый садака. Мин ди бер хөрмә таптым, ди җәмәгать, бер хөрмә. Күз алдына китерегез, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең өендә ризык юк. Шушы урында туктап, әзрәк хәзерге тормышыбызны, җәмәгать ничек яшәгәнебезне күз алдына китереп, зарланудан туктап, түрәләрне сүгүдән туктап, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, әлхәмдүлилләһ диик әле. Бал белән май эчендә, ризык эчендә, мал-мөлкәт эчендә йөзәбез. Балык суда йөзгән шикелле. Кайбер кешеләр хәтта зарлана, түрәләрне сүгә, тегесе начар, монысы начар дип. Гаишә радыяллаһу анһа бер хөрмә таба, аннары соң, ди, тагын икене таптым, ди, өч хөрмә була, өч. Нәкъ өчесенә дә җитәрлек. Өч хөрмәне бирдем, ди. Ике хөрмәне ике кызына бирде дә, өченчесен алып авызына кабам дигән вакытта, ди, теге кызлары еламсырап әниләреннән шушы өченче хөрмәне дә сорадылар. Гайшә анабыз радияллаһу ганһа әйтә, Гаҗәпләндем, ди. Үзенә дип алган хөрмәне икегә бүлеп, ди, ике кызына бүлеп бирде. Тәгаҗҗәбту мин шәъниһа, ди. Аның шушы халәтеннән, шушы эшеннән, ди, гаҗәпләндем, ди. Һәм шушылай чыгып китәләр. Аллаһ илчесе кайтканнан соң аңа хәбәр итә, Шушылай соранучы хатын кергән иде. Шушындый гаҗәп хәлләр күрдем, ди. Бер хөрмәне икегә бүлеп, ике кызына бирде, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Әүҗәбәһәллаһу биһа әл-җәннә. Аллаһ Тәгалә шушы гамәленә күрә анарга җәннәтне вәҗиб кылды, ди. Вәҗиб, тиешле кылды, ди. Ни сәбәп? Монда җәмәгать ике садака бирүче. Берсе Гаишә радияллаһу анһа, икенчесе шушы садаканы алган хатын үзе тагын садака бирә ике кызына. Вә әгътәкаһә Аллаһу биһә минән-нар. Һәм Аллаһ Тәгалә аны шуның өчен җәһәннәм газабыннан коткарды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шуңа күрә әйтә, Фәттәкун-нар вәләү бишикки тәмратин. Игътибар белән яхшылап, җәмәгать, истә калдырырга кирәк бу хәдисне. Һич югы дигәнне аңларга кирәк. Һич югы. Бүтән таба алмыйсың, җәмәгать. Шушы вакытта. Ә мөмкин кадәр гел садака бирү. Чөнки Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, садака Аллаһ Тәгаләнең газабын, ачуын сүндерә ди. Утны ничек сүндерәбез? Су сибеп сүндерәбез. Садака Аллаһ Тәгаләнең газабын, ачуын сүндерә торган әйбер. Аллаһ Раббыбыз Коръән аятендә ни өчен әйтә үлә торган кешенең ялына торган, ялвара торган ахыргы сүзләрен? Калә Рабби, ләүлә әххартәни илә әҗәлин кариб. Эй Раббым, калдырсаң иде мине дөньяда. Чигертсәң иде гомеремне тагын әзрәк арткарак, отсрочка. Ни сәбәп? Иемне салып бетерер идем, тышлап бетерер идем. Бурычларымны биреп бетерер идем. Кызымны өйлән, кияүгә бирер идем, малаемны өйләндерер идем. Машинамны алмаштырыр идем. Шундый сүзләрме, җәмәгать? Юк. Фәассаддака. Садака бирер идем, Раббым. Вә әкум минәс-салихин. Изгеләрдән булыр идем, Раббым. Күрәсез, изгеләрдән вә әкум минәс-салихин. Изгеләрдән булыр идем, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәүчеләрдән булыр идем, дип Сорар. Иң беренчесе, иң беренче, фәссаддака, садака бирер идем. Нәрсә дигән сүз садака? Ник аны хәер дә диябез, ни өчен садака да диябез? Ни, ни өчен? Садака дигән сүз. Иманыңны раслый торган әйбер дигән сүз. Садака дигән сүз раслады дигән сүз. Үзеңнең иманлы икәнлегеңне раслаучы гыйбадәт булганга күрә садака бирәбез. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә каршысында нинди гамәлләребез барлыгын без уйларга тиешлебез. Хисапларга тиешлебез. Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу, Гомәр ибн Хаттаб әйтә. Сезне хисап иткенчегә хәтта үзегезне үзегез хисап итегез. Тикшерегез, үзегезне үзегез критиковать итегез, тәнкыйть итегез, ди. Ләкин, җәмәгать, мин, ә, садака биргәнем бар, мин инде җәһәннәмнән котылам дип уйларга ярыймы? Юк. Хәсән әл-Басри нәрсә дип әйтә? Монафикъ ди. Аллаһка карата начарлыклар эшли һәм үзе өметләнә ди. Аллаһ гафу итүче дип әйтә. Мөмин изге гамәлләрне кылу белән беррәттән Аллаһтан курка тагын. Кабул булды микән, юк микән дип. Менә җәмәгать ничек иттереп гамәл кылырга кирәк. Вәлләзина атау ма уту Әлләзина ю'туна ма уту ва кулубухум ваҗилә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә. Аларга Аллаһ Тәгалә биргәннәрне алар бирәләр, ләкин калебләре куркуда. Изге гамәлләрне кылалар, ләкин калебләре курка. Менә безнең җәмәгать Аллаһ башына баса торган көнебез бар. Әтиебездән, әниебездән качачакбыз. Хатыныбыздан, балаларыбыздан качачакбыз. Яумә яфиррул мәръу мин ахихи ва уммихи ва абихи ва сахибатихи ва бани. Беркем дә сине кызыксындырмый, әтиең дә, әниең дә, балаң да, хатының да, беркем дә. Ликулли имриин минһум яумәизин шәъну югни. Үзенең хәле турында кеше кайгыра. Нәрсә булыр икән минем белән ди. Шуңа күрә ахирәт көненә әзерләнер өчен яшибез. Һәрбер гамәлебезне кылган вакытта, ниятләребезне дөресләп, Раббым, үзеңнең ризалыгың өчен дип әйтеп гамәл кылсак иде. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызны да үзе каршында басып җавап биргән вакытларда гафу кылса иде. Хата-гөнаһларыбызны гафу кылган хәлдә, изгелекләребез авыр булган хәлдә, изге гамәлләребез белән шатланганыбыз хәлдә, Аллаһ Тәгаләнең гафуына, рәхмәтенә ирешкәнебез хәлдә, вәгъдә кылган Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуларны, шушында мәңгегә калуларны Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.